MTV. Исәмі Филюс. Сәлем Розая. Сені біздің студиябызда көруіме бик шатмын. Біздің тапшыру сер болып қалсын деп атала. Мен сеңа сұраулар берем, сен меңа жауап бересің, һәм менің сұрауларға сен сер болып қалсын деп жауап бере алмайсың. Шулай міне ол. Теге по секрету всему миру дейлер ме? Демек, біздің тапшыру ақырына біздің арада бір серді қаларға тиіш түгіл. Сеңа көплерінің әйткені бардыр, операда өз орыныңны таба алыр едің деп. Сүйінбикеде роль башқаруың мұңа неде де болса адым болып тұрамы? Зор адым деген түгіл. Бұл Сүйінбике операсында қатынашу премьера, менің үшін дебют болды. Біздің театрда бірінші ролім. Ол енді ай сайын қойылмаса да, ол спектакль елына бір 2-3 тапқыр бұларға тиіш. Алла берса, тағы да болғаны шарақта енді сезонны ябу спектаклі бұларға деп тұралар енді, ол енді июль айларында 19-шы елінің енді. Шында да Алла берса, қатынашырға біз енді тығыз ілімтәді театр білән қар вақыт аралашып тұрабыз. Әлі ұлғына рөл түгіл, сеңа шақса мына театрның директоры Рафаэль Сабирович шалтырата, һәм тағы да рольдер алуны тәқдим етейінді. Сенің аңлаймды эстрадада, мен өзім де аңлаймын, эстрадада ташлап кетіп, толысынша операға ғана күшелмеймін енді мен. Шуңа көре әкірінләп, мына операда да бірнеше рөліні алып, бәлкі әлі бәлекерек рөллеріні алып, келешекте Алла берса төп рөллерінде башқарымын деп шондай тілек бен яшайым, шондай ойлар бен яшайым. Меңа қалса ол бірді құмаушы аламаз. Меңа қалса ол опера ең зор дәрежедегі сәнғат юнәліші. Һәм бұл барып тек файдағына. Әмі эстрада барбыр өз елі біле барашақ. Барашақ Алла берса. Сені заманында Европа театрлары ішке шақырған, сен ник бармай қалдың? Жоқ, опера бойынша андай зор тәқдимдер болды деп айта алмайм. Теге стажировкалар өтеп, бәлки есімде бұғайында шул Чехиядан бір театрдан не болған еді, шақыру болған еді, андай шақырулар болды. Ләкин шулай оқ, анда бүтін шушы эстраданы қалдырып, бүтін ішлеген ішіңні қалдырып, шондағына кетерге керек еді. Халық жырларын башқаруға қарағанда заманша эстрада жырларын башқару көпке кірімлірек кебек, шеттен қарап тұрғанда. Халыққа шул жырлар керек кебек. Ижатыңны бүтіней башқа юнәлішке бұрып жіберге тілегің болмады ма? Жоқ. Ол концертның башында мен халыққа айтам, біздің концертіміз, программасы түзілгенде, ол har вақыт традиция бойынша. Анда тамашашылар менің нешек. Аның концерттан соң кімдір келіп айта, мына халық жырлары әзірек болды dey. Кімдір айта классик әсерлер әзірек болды dey. Кімдір эстрада жырлары, өзінің жырларын көбірек керек деп. Алар һәр бірсі түрлі-түрлі. Һәм әйтек кімдір халық жырығына тыңларға келген, ол көбірек мына халық жырларына. Концерт бойы халық жырларына жырласаң да, ошыңға риза болып отыр дейді. Кімдір эстрада жыры тыңларға келген, ол әлбәттә халық жырығына тыңлап отыра алмай. Аңа мына менің өзімнің шақсан меңа ижаттылған жырларына ғана тыңларға келген. Шуңа күрә программа түзегәндә һәр тамашачының теләген истә тотып, берни кадәр халық жырлар, берни кадәр классик әсәрләр, ретро жырлар һәм яңа жырлар һәр берсен біріндей қадар көлемді кіртірге тырышабыз. Менә тірі тауышқа жырлаған жыршы бірнеше күн рәттен концерт бере алмай деп әйткән сүзләр синеке. Әмма ойлар бойы гастрольдә йөргән жырчылар да тірі тауышқа жырлайм деп ант итә. Олар турында нәрсә әйтерсең? Бу турда
бір вақыт айттым шулай шыннан да біраз сөзләреннән соңрак кайттым да әзрәк. Чөнки тере тавышка җырлау ул бүгенге көндә чип-чиста бернинди алдаусыз тере тавышка җырлау ул хәзер сирәк. Хәзер тамашачыны ничек кенә алдамыйлар инде. Бер карасаң ул тере тавышка да җырлый. Кемдер бит аны дабл ди, кемдер аны тагын ниндидер. Хәзер бит нинди генә программа, компьютерный программалар юк. Менә әйтик, кемдер җырлый, әле ничек җырлый бит ансы да бар. Һәм нәрсә җырлый. Менә әйтик, мин җырлаган репертуар белән бәлки ул буладыр да, бәлки мин аны булдыра алмыймдыр, бәлки белмим. Минем дөресен әйткәндә аена 25 концерт биргәнем юк. Менә гади тамашачыга тере тавышны фонограммадан ничек аерылыгы? Бәлки аның дер сире бардыр. Аерыла ул, аерыла. Аны дөресен әйткәндә ул бит яңгыраштан сизелә инде. Ничек кенә нинди генә профессионал җырчы булсаң да барыбер тере тавышка җырлаганда ниндидер бәләкәй генә ялгышулар барыбер булып китә инде. Ул ниндидер теге недочетлар дип әйтим мин инде аз гына. Ул бит тере тавыш. Ничетәсең аны? Сөйләшкәндә дә тавыш карлыгып куярга может. Монда җырларга кирәк. Әле җыр арасында сөйләргә дә кирәк. Төрлесе була инде. Һәм иң мөһиме ул нидән тамашачы утыра, менә атмосферасыннан, менә тамашачының хәзер алдауы да җиңел түгел. Ул сизә. Менә монсы үзе җырлый, менә монсы үзе җырламый. Мин берсендә менә рәттән 3 көн бер җырчының концертында булырга туры килде. Уфада ул бер 5-6 ел элек. Бер халык җырын җырлый. Бу башлаганда ялгыша. Икенче көнне дә бу шундый, өченче көнне. Мин беренче көнне булганда мин аны ышанган идем, аның тавышка җырлаганына. Андыйлар да әйтәм бит, хәзер тамашачы ничек кенә алдамыйлар инде. Менә кайбер концертларда таләпләр шундый, съемкалар бара һәм син фонограммага җырларга тиеш. Юк, мин җырламыйм. Күптәннән баш тарттым улай бердән. Белмим, ничә ел элек, бер 8-9 ел элек бугай, бәлки аннан да күбрәктер. Ниндидер яңа ел концерты дип чакырдылар да, съемка була, төшерү булачак, телевидениегә төшерәбез, шуңа күрә Филус менә безнең мөмкинчелек юк, тере тавышны яздырырга дип әйттеләр. Мин инде әйтәм, алай булгач инде бөтен кеше фонограммага җырлый, шуңа күрә бу тамашачылар өчен дә түгел ул кадәр, бу съемка өчен, бу телевизордан күрсәтәчәкләр бөтен таралган татарларга, тамашачыларга, шуңа күрә инде дип ризалаштырдылар. Ризалаштым. Мин җырлаганда тирли торган кеше бит инде. Монда 3 4 тирләп чыктым. Мен әйтәм, кеше сизсә, ничек мен әйтәм, концерт буе, гастрольләр буе шу фонограммага җырлап бирделәр дип, ялгышым дип теге каткан агач кебек менә шулай бастым да нәрсә эшләргә белмәй тордым. Шуннан соң мен әйтәм, чыктым да, әгәр дә мен әйтәм, тавышны яздыра алмыйсыз икән, мен әйтәм, мине чакырмагыз. Әгәр дә мен әйтәм, мине чакырасыз икән, мин тере тавышка җырлыйм һәм яздыра алганча эшләрсез. Бөтен мен әйтәм, мондый ни белән шөгыльләнмим дидем дә Сүгерә чыгып киттем. Шуңардан бирле мин фонограммага җырламыйм. Менә шул. Сәнгатьтән гаилә темасына күчик. Син бүгенге көндә 2 бала әтисе, 2 ул әтисе. Тәрбиягә вакытың каламы? Кала. Табырга тырышам да, һәм кала да, ничектер Аллага шөкер дип әйтәм. Вакыт та җитә. Сәнгатькә дә, иҗатка да, шәхсән үземә дә, әйтик, менә спорт белән шөгыльләнәм, ансы минем өчен һәм гаиләгә дә кала. Балалар белән, гаилә белән еш кына төрле җирләргә йөрибез. Әйтик, кайчагында хәзер бит Аллага шөкер балалар өчен теге уйный торган җирләр, теге ниләрдә, сәүдә үзәкләрендә ниләр, бүлмәләр, зур бүлмәләр, кайда теге батутлар, илләрендә рәхәтләнеп теге сикереп уйнарам. Мин әле балалар белән шунда үзем дә сикереп йөрим. Танысалар ни булган, нәрсә булган, мин балалар белән уйныйм. Һәм табигатькә чыгабыз. Табигатьтә иң рәхәте табигатьтә, менә беренче кар яву белән әйбәт кенә явып китте, чаналар алып, балалар белән аны хәзер бит инде социаль челтәрләр
да күреп торасыз, анда рәхәтләнеп балалар белән уйныйбыз. Яши, менә шунысын аңладым. Балаларга күбрәк вакыт бүлеп чыгарганнан, аларга күбрәк игътибар иткән сайын гаилә ныгый тора. Менә шунысы яхшы дип әйтәм. Һәм шушыны белеп яшәргә кирәк дип уйлыйм. Хатының Эльмира да белеме буенча аның музыкаль белем, аның җырчы булу теләге булмадымы? Бәлки элегрәк булгандыр инде. Элегрәк булгандыр. Без бит аның белән училищеда таныштык. Училищега килгәндә һәрбер кешенең җырчы буласы килә инде. Ләкин миңа калса ул аңлап алгандыр инде. Ничек дип әйтим? Мин инде ул вакытта төрле конкурсларда катнашып, Башкортстанда лауреат булып, урыннар алып, кыскасы ул үзен миңа багышлады инде. Шул. Хатының гастрольләрдә гел синең белән. Ниндидер фикерләр бар инде, янәсе ул сине бик көнләй. Һәм шуңа гел сиңа ярап йөри. Юк, ул бүгенге көндә җырчы кешегә ярдәмче табу, менә минем коллегалар минем белән ризалашыр, җырчы кешегә ярдәмче табу бик авыр. Чөнки бүгенге халәттә кешеләрнең ничек тә булса эшлисләре килми, җиңел генә кесәләрен акча белән тутырырга тырышалар. Яисә ничектер әйтәм бит, йөргән шунда йөри инде. Шундыйрак ярдәмчеләр нәрсәгә кирәк инде бер карасаң. Минем хатын хәзер ярдәмче дә, ул минем оештыручы да. Безнең коллектив зур бит инде. Анда без 15 ләп кеше. Ул 15 кешегә дә иҗади сәфәргә чыгып китсәң, анда аларны кайдар кундырырга кирәк, аларны кайдар ашатырга кирәк, аларны гомумән җыярга кирәк, репетициялар үткәрергә кирәк. Булар белән мин үзем шөгыльләнә башласам, теге оештыру мәсьәләсенә күбрәк вакытны бирсәм, сәнгатькә, иҗатка калмый вакыт. Һәм бит әле сәхнәгә чыгып җырларга кирәк. Аның бит әле костюмнарын да булдырырга кирәк. Эше күп бит инде ул. Безнең тамашачылар кызык. Сезнең нәрсә инде ул җырчыларның? Чыктың да җырладың диләр. Менә шу сәхнәгә чыгып җырлар өчен күпме эшләргә кирәк. Шуңа күрә менә шуларда Эльмира инде миңа нык зур ярдәм күрсәтә. Шуңа күрә анда әле мөнәсәбәтләр төрле була. Бездә 15 кеше эшләсә дә, һәр кешенең үз характеры, һәр кеше белән дир уртак телгә килергә кирәк. Шуңа күрә ул инде Эльмира Аллага шөкер, шушы туплап тора дип әйтәм инде. Һәм миңа зур ярдәмче ул. Көнле дип инде хатын-кыз еракта карата көнләшергә тиештер инде ул. Ул бит инде миңа калса мәхәббәтнең бер өлеше дип уйлыйм мин, барыбер. Ират хатын-кызны көнләргә тиештер. Тиеш. Юк, мин теге шәхсән аңа әйтелгәндә инде. Әлбәттә, көнләшүләр ул артыгыннан чыгарга тиеш, артык булырга тиеш түгел. Берникадәр көнләшү булырга тиеш, әлбәттә. Мин үзем алай көнләшеп йөрмим. Әллә вакыт калмый. Шул. Икегез дә гастрольгә чыгып киткәндә балалар кемләр кала? Күбрәк минем әнкәйләр белән. Әнкәйгә Башкортстанга кайтарабыз. Чөнки бик әйбәт булыр иде. Эльмираның да әти белән әнисенә кайтарып, әтисе генә исән, әнисе үлеп китте. Безнең арадан китте иртә. Бер баланы да күрми калды ул. Беренче бала туырга 3 ай вакыт калгач безнең арадан китте. Шунысы авыррак булды. Шуңа күрә алай дисәң дә без минем әнкәйләргә балаларны кайтарабыз. Эльмираның әтисе инде килеп йөри. Ул да булыша, балаларны карага, туганнар җитәрлек, Аллага шөкер. Но безнең әйтәм бит, иҗади сәфәрләр әллә ни күп түгел, шуңа күрә айына теге 25 концерт бирмибез. Шуңадыр да бәлки гаиләгә дә вакыт каладыр. Бәлки мин шуның белән дә бәхетлемендер дә. Бәлки ул хәзер миңа
көп концертлар да керекмейдір. Тігі популярлық артынан қуып, Яшерін Батырын түгіл, ақша артынан қуып, жүрсең, бақыт өбет, яшау бұлай да өте, тігілей да өте, елларың бары бір өте. Амында меңа ішім да жете, ғайлаға да бақыт жете, ижатқа да жете, достларға да жете. Аллаға шүкір. Шолай деп едім. Бір вақыт матбуғатта шундай сөз шыққан еді, енесі әтейгіз бән сіздің орағыз, мүнәсәбәтләрігіз ношар деп. Бұл күнде ол мүнәсәбәтләр жайланып кетті ме? Конечно, мұнда көпіртіп кіна жибәрген әйбір ол. Ол тігі, әлбәтті, ғайла болғаш анда нендейдір оңдашылмаушылықлар бола, ләкин мен анда тігі әләйінде зор проблема болды деп айтмайм, жоқ. Анда тігі кімгәдір керек болды енді ол. Біздің мұна ғайлаға кіріп, біздің әткей білән анда нендейдір мүнәсәбәтләріні ақтарып шығарып, тігі айта, орысларда из мухи слона сделали. Мұна шоң сама келіп шықты енді ол. Біраз нендейдір гіна біздің оңлашылмаушы болды ол, ләкин ол меға қалса бүтін кішілер де бола ол. Ол шолық вақытта біз жайын таптық, анда ауыр да болмады ол. Бола тұрған қал. Кімгәдір айтам бет, кімгәдір керек болды енді оланы көпіртіп шолай меңа нендейдір нашар исім тағасылар келді ме білмейм. Кімге нәрсе керек болғандыр енді аларының өзлерінің шек деп айтайым. Меңа қалса бар тілеклері тұрмышқа ашмады. Ол дұрысын айтканда дұрыс болмаған әйбір ұзақ яшамау. Оғанда әтейінге нәрсе айтқан сөздер бар еді, міне көршіде яшаған әбейіне қонаққа қойта, меңа кірмей деп. Жоқ, ондай нәрсе болмады. Жоқ, ана айтам бет, мұнасын көпіртіп жібергендер. Нешегенде әтейіңе кірмейсің енді. Мен ауылға қойтқан сайын әтейге де кірем, анда әбейме де кірем, әнкеге де кірем. Мен бір вақытта иқтибарсыз қалдырғаным жоқ. Демек, бұл күнде барда яқшы, қонаққа ерішіп, оралашып яшайсыз. Олыға шүр, көзігін әтеймесін. Әтейің білен бірге яшамай? Бұл күнде шулай. Сенің бір туған апаң бар? Айы. Ол Башқұртстанда яшай? Шулай, айы. Біздік районда. Филус, тұрмышта өз принципларың бар ма? Принциплар. Мен жеттігі мұны тартып алдым да, айттым да деген нәрсе жоқ. Принципиально яшарға тырышмын. Нешіктір тұрмыш ағышы бойынша. Бардыр енді ол, мен тігі бәлкі қазір искағына түшіріп айталмаймдыр. Сұрауыны бәлкі аңнап қарап өтімеймдір. Әлі енді принциплы кіші деп айтамаймызым. Әндір өз тұрмыш қағидаларың бәлкі мұна? Қағидалар? Ең мұхиме үйге қайту. Іштен соң үйге қайту. Бар енді ол вақ-ваққына тігі біздің жыршы кішілерінің бітінде нәрсе дейсің да, ол тауышын сақлау деген нәрселер бар. Бұл өзіне бір түрлі қағидалар, көп кәне сұрыйлар, язалар, мына нешексіз тауыш орыған вақытта нештейсіз, аны сақлау бойынша нәрселер ішлейсіз, нәрселер қолланасыз деп енді. Мұнда енді тігі мен әзірек айтып жібәрем енді тігі біздің тауышқа салқын ярамай, артық қойнар ярамай, артық тігі бұрышлы ярамай, артық нендейдер тұзлы ярамай, мұнсы ярамай. Әлі шунсы не ояныш мен аларын барсында яратам. Шолық бұрышлы, шолық тұздай бірлеріні, шолық ісі вақытта салқынырақ суда ішіп жіберәсі келе. Мына шындай қағиделер енді, көбірек ижатқа бейлі қағиделер. Әрләнде артық. Менің көбірек девиз бар мына шындай, намус білән яшәргә. Намус. Тұрмышта олдашырға тұры келген шоқлар болды ма? Әгер де ол бір күнге де зиян етмесе.
теге беркемне әгәр рәнҗетми икән, беркемне дә беркемгә дә зыян ясамаса, чөнки алдашмыйча яшим дип әйтә алмыйм. Аны беркем дә алай дип әйтә алмый. Кайчагында бит ничек дип әйтим, алдау ул кирәк очрагы була аның. Менә ничек дип әйтим икән? Бер кинода искә төшерергә тырышам. Бер кинода шундый бер ни булды. Актер, актриса эпизод булды бик кызык кына. Шунда актриса нидер сорау бирде актерга. Актер дөресен әйтте. Ләкин ул теге хатын кызның миңа калса ни белән иде? Тышкы кыяфәте белән бәйле ул. Ул дөресен әйтте, теге хатын әйтә инде. Монда бераз алдасаң да була инде дип. Теге аңлайсыз бит инде. Аңлайсың бит инде ни белән? Бераз сарказм белән. Шундай очракта теге әйтәм. Үпкәләтмәү өчен. Үпкәләтмәү өчен кайчагында кемдер әйтә, мин турыны яратам, миңа турысын әйтеп дип әйтәләр. Әмма барыбер үпкәли. Барыбер үпкәли. Әле үпкәләтүгә рәнҗеп тә куя. Ә синеңчә хатын кыз белән ир-ат арасында дуслык була аламы? Була ала дип беләм. Була. Ә синең хатын кыз дусларың бармы? Бар. Һәм син алар белән рәхәтләнеп аралашасың? Илмира бер нәрсә дә әйтми? Юк. Нормаль күреш. Нормаль күренеш. Дуслар була инде. Ул аңлашыла инде барыбер теге ир-ат белән ир-ат арасындагы дуслык ул күпкә ныгырактыр инде. Без бит инде барыбер хатын кыз бер төрле, ир-ат бер төрле. Алай да дисәң, кайчагында хатын кызлар күбрәк таңлап куядыр. Кешеләр төрлесе була. Хәзер дөньясы буталып бетте хәзер. Шуңа күрә мин ышанам хатын кыз белән ир-атның дуслыгына. Ә Илмираның да нидер ир-атлар белән дуслыгы бармысың? Һәм син моңа каршы түгел? Күбрәк безнең хәзер уртак дуслар күбрәк. Әгәр дә ниндидер хатын кыз минем дус икән, ул әлбәттә Илмира белән дә дус. Әгәр дә аның яклап ниндидер ул шундый дуслашу, чөнки айрым алай була алмыйдыр инде. Инде гаилә дуслары. Күбрәк гаилә дуслары инде. Тормышыңдагы иң зур җиңү. Мин әйтер идем, иҗат юлын сайлаудыр. Һәм шушы иҗат юлын сайладым да, минем бераз әти белән әни каршырак иде. Шушы иҗат юлын барырга. Чөнки аны хәзер ул икенче төрле ул артистларга караша. Элек ул бераз икенчерәк иде. Чөнки теге артистлар алар өйләренә кайтып кермиләр. Алар һәр вакыт теге менә алар ничек әйтсәң, алар гүлянкада, алар менә теге аларның тормышлары, алар теге нормаль итеп гаилә кора алмыйлар. Менә шундый ни иде бераз мөнәсәбәт иде. Халыкта миңа калса. Һәм миннән ниндидер менә әткәй миннән юрист ясамакчы иде. Юрист буласың. Юк, мин күңелдә тартылмыйм, мин җырчы булам. Әнкәй инде теге әткәй сүзенә бик каршы булып бара алмады. Училищега инде мине бер конкурста Туймазы шәһәрендә Озонки дигән конкурс үткәрелә иде. Шунда Октябрьский шәһәреннән укытучы килгән. Киләчәктә ул минем Галия Закирна Мусина, ул минем укытучым булды. Ул инде чакырган иде. Һәм 9нчы класстан ук килсәң, 9нчы сыйныфны бетереп, безгә керсәң, 2 елыңны теге юкка үткәрмисең түгел, инде бездә дә укып бетерәләсең. Ул 10нчы, 11нче сыйныфны дип инде. Шулай дип чакырды. Мин дә канатланып кайттым. Әйтәм, мине чакырдылар укырга, бүгеннән алалар, әйтәм, мин барам дип әйткәч, әле бераз каршылар иде, аны каршы булдылар. Әнкәй белән бардык ачык ишекләр дигән көн була бит инде уку йортларында. Һәм шунда әнкәйгә бик ошады, аның беренчедән бинасы бик ошады, икенчедән укытучы ошады. Һәм
ниндидер бер ышаныч туды аңарда шул вакытта. Һәм өйгә кайтып инде әткәйне бер 2 ай эчендә икәүләшеп ризалаштырдык. Һәм мин 9-нчы сыйныфны бетергәчтен киттем укырга Октябрьский шәһәренә, музыка училищесына. Менә бу зур җиңү иде. Менә иҗат юлы, иҗат дисең, әйме. Илһам ташлап киткән чаклар буламы соң? Юк, бүтән җырламыйм. Була. Була төрле чаклар. Кайчагында шуннан да теге шул тиклем төшенкелеккә бирәсең, җитеп җырлыйсы да килмәй, берничәсе килмәй, кайчагында бер үзең бер бүлмәдә утырасың килә. Һәм мин кайчагында шундый бер пауза эшләп алам үземә. Ул узакка түгел. Ул хәтта ярты сәгать, 1 сәгать бәлки үзең белән, үз фикерләрең белән, үз уйларың белән калу җитәдер кешегә. Һәм теге бер бүлмәдә утырмыйм инде, әлбәттә, теге. Менә шул ук табигать кешегә ярдәм итә. Каяндыр бер үзең генә каяндыр әйләнеп килсәң дә, безнең менә Кабан күле бар, шуның белән әйбәт. Менә шуны ул әйләнеп чыксаң 5 чакрым була. Менә шушы 5 чакрым миңа җитә. Яңадан ниндидер тирән уйлар белән, яңадан ниндидер илһам килә һәм тагы да эшлисе килә башлый. Тагы да дөньяны ныграк ярата башлыйсың. Әлбәттә, син җырчыдан тыш оста пародия остасы да. Ну, уста дип әйтәлмим инде үземне. Мин Читтән караганда сәхнәгә чыгып, әллә ни алай кылганганым юк. Концертларда бераз гына кызык өчен генә темасы туры килгәндә әйтеп үтәм, күрсәтеп үтәм. Булай дуслар белән инде, дуслар белән бүтән артистларны без бигрәк тә Раяз Фасыйхов белән инде кемнедер күрсәтергә булса устабыз инде. Ул кызык өчен. Кемнең образы күңелеңә юк? Төрле, онда әйтәм, бер генә ни түгел. Аны без хәтта тамашачылар белмәгән кешеләрне дә, менә була бит шундый аерылып торган кешеләр. Менә алардан ниндидер стандарт кына түгел характер, менә үзенчәлекле ул. Аны менә аның белән бер 15 минут сөйләшеп тордың һәм киттек инде аны күрсәтергә. Шуңа күрә артистларга килгәндә инде ул инде Салават, Айдар, Нәфкат абыйларынан да ниләрне ул бит инде хәзер бүтән кеше күрсәтә, бүтән пародистлар күрсәтә. Ансы инде әллә ни авыр дип санамыйм. Менә теге Мәсәлән, берәрсенең образына кирип чыгаласыңмы хәзер? Юк, һәп керәсем дә килмәй. Әлбәттә. Аның бер әсәсе юк. Монда теләк кенә кирәк. Теләк кенә. Менә Бәшәр чыкмый. Әйтәм бит, кызык өчен инде ансы. Сәхнәдә үзенә башка бер атмосфера булса, сәхнә артында анда бигрәк тә кызык. Шунда артистлар күмәк концерт булганда җыелышабыз икән, теге һәр берсе бер почмакка кирип чумасын өчен, менә сәхнә артында җыелышып, менә шундый кызыклар сөйләшеп, кем белән ниндидер кызыклар булган, кемгәндер пародия күрсәтеп аласың, кемнедер ниндидер төрттереп аласың, менә шунысы үзенә башка бер кызык. Сәхнә арты тормышы ул кызык күренеш. Менә сәхнә арты тормышы дигәч, кайсыдыр артист белән конфликтка кергән чаклар булдымы? Юк. Моң турда үзем дә уйланып йөргәнмен, күп кенә сорыйлар, син берәр дошманың бармы дип тә сорыйлар. Конкурентың бармы? Юк, минем менә берничек тә алай карамыйм һәм минем бу дөньяда дошманым юк. Аллага шөкер. Бу дөньяда ничә менә 7 миллиардка якын кеше яши. Бит, шушы 7 миллиард кеше белән барсы белән дә таныш булмасам да, күпме кеше белән, бит, шуннан бер генә кеше белән сөйләшмим мин. Бер генә кеше белән. Һәм исемен әйтмим. Менә монда гафу. Аны тамашачыларда үзең дә беләсең. Һәм менә бүтән кеше белән минем мөнәсәбәтләр Аллага шөкер. Ниндидер генә теге аралашмыйм. Бәлки генә дисең, ул дошманмысың сиңа? Юк, дошман дип санамыйм. Дошман дип саныйм. Бәлки, мин аның уйларына кергәнем юк. Мин ул кеше минем өчен барны юкны менә шул гына. Өйгә килгәндә теге бәлки генә, бәлки аңлашылмаучылык менә артист белән, кемдер әйтә, менә
менә син болай дип әйткәнсең да, менә син болай эшләдең да, менә яисә киресенчә нидер аңлашылмаучылык туса, мин тизрәк шушы кеше белән кызыклар аша, сөйләшү аша тизрәк уртак тел табарга тырышам. Чөнки кемнеңдер сиңа үпкә тотып йөрүе ул бәгырне телә дип әйтәм. Барыбер мин аны барыбер шундый кешеләр колагына да элмәй. Уйламый да аның турында. Ә мин менә кемдер миңа үпкәләп йөри икән, мин шуны уйлап йөрим. Һәм тизрәк уртак телгә киләсем килә, андай ни булмасын дип. Ә гаиләдә менә аңлашылмаучанлык туган чакта кем беренче адым ясый? Төрлечә була. Төрлечә. Анда инде түзеп дә йөри аласың. Менә элек узак, элек менә узаграк түзә идем. Юк, вот яши башлагач, кемдер Гордость. Горурлык хисе тоясың монда, мин гаилә башлыгы да улай дип инде. Аннан соң яши аңлыйсың буның мәгънәсезлеген. Монда күп менә сөйләшмичә бер-береңә ниндидер үпкә йөртеп вакыт уздырганчы, шушы вакытны чиктә кызыклырак, файдалырак үткәреп була. Һәм аннан соң бит хәзер балалар да үсеп килә, алар барсын да күреп тора. Әгәр дә син хатының белән көн күрештә балалар янында яхшы мөнәсәбәттә йөрсәң, бер-береңә елмаеп, бер-береңне ниндидер шатлыклы мизгилләр үстәп торсаң, ул балалар аны күреп үсә бит. Әгәр дә талаш, сугыш булса, иде балаларның нәтиҗәсен киләчәктә күрәсең инде шуннан. Балаларыңда җырмынга карата кызыксыну бармы? Әле кичкенәләрме? Кичкенәләр, аннан соң мин аларга ниндидер басым ясыйсым килми. Чөнки аларның киләчәктә барыбер үз юлларын сөйлисе булачак. Менә бер акыллы фикер кемнәндер ишеттем мин. Без балаларга юлларын сайларга тиеш түгел. Балалар киләчәктә юлларын үзләре сайларга тиеш. Ләкин без аларга ярдәм генә итүче. Шулай дип ишеттем һәм мин шуның белән килешәм. Киләчәктә гомумән кеше бит ялгышса да, дөрес барса да, ул аның гамәле. Ул ялгыша икән, ялгышканын аңлый, дөрес юлдан бара икән, файда эшли икән, ул барса да аның гамәлләре. Ялгышса төзәтергә тырыша. Без әти белән әни буларак без инде барыбер ярдәм генә итеп торырга тиешбез. Бәлки кайчагында әйтеп кенә җибәрергә тиеш, нәтиҗәсен юнәлешен үзе сөйләргә тиеш. Улларыңның исеме Айдар һәм Рөстәм. Аларны кемдер хөрмәтенә дип куштыгызмы, яисә инде үз теләгең шундый булды? Күбесе инде сорый, менә каян, менә беренче малай тугачтын, исеме ничек Айдар дип кушкансыз, бу инде Айдар Галимовка багышлапмы диләр. Шуннан соң мин дә Айдар абыйга да әйтәм инде, әйтәм шулай дисә, син нәрсә дип җавап бирдең соң? Син нәрсә дип ул? Әйтәм Айдар абый, сине хөрмәткә. Мин хатын белән уйлаштык, нинди исем кушырга дип. Ул татар исемлегендә күп исем бар дип уйлыйсың инде. Проблемасы юк дип уйлыйсың. Ә исем сайлаганда, чыннан да менә ул бит синең улың һәм аңа кушырга кирәк. Менә монда исем сайлаганда авыр. Инде ул эшләпәгә исемнәрне вак кына кагаз кисәкләренә язып, нинди генә исемнәр ташлап, аннан соң шуннан да кыскартып, менә монысын калдырабыз, әйдә хәзер сайлыйбыз, төрле туры килә, менә бер уртак нигә килеп булмый. Һәм азактан уйлыйбыз, исемне кушырга кирәк, ниндидер менә ул бик сирәк ишетелә торган исем булсын, ниндидер менә аерылып торсын, шундый исемдә дип эзләдек. Беренче малайга Надир дип кушмакчы идек. Менә күршем Айрат Ильясов шушы тапшыруны карагачта көлеп куйыр. Ул миңа кирде дә, моның белән сөйләшеп утырабыз. Ул аңа инде исем кушасың ди. Әле малай тумаган. Мен әйтәм, Надир дигән исем ишеткән бар? Бар. Әйтәм, ошыймы? Юк. Әйтәм, жок кушмыйм. Шуннан соң хатынга ничектер әйтәм, әйтәм, ниндидер сирәк исем эзлибез, ниндидер гадәти булмаган исем эзлибез. Әйтәм,
бір гади генә татар исеме кушыйгалым әйтәм. Менә уйлап тордым, безнең авылда да әйтәм, минем шушы яшәешемдә нинди генә Айдар исемле кешеләр очрамадым әйтәм. Алар ничектер барсы да ягымлы, намуслы, ничектер теге положительный кешеләр. Әйтәм, Айдар дип кушыйгал дип дигәч, хатын менә бер сүзсез язышты. Без аны менә 1 минут эчендә әйдә Айдар дип кушабыз, әйдә Айдар. Шуннан соң инде Айдар малай туды, Айдар дигән исем куштык. Һәм күрше килеп керә дә, "Эх, Айдар, мин сине шундый исемнән коткардым." Надыр буласың имитин дип көлеп кенә инде бусы. Аннан соң Рөстәм шулай ук Рөстәм исемен эзләгәндә үрәк монда минем баянчы Рөстәм, ничектер Рөстәм исеме ул бөтен җирдә менә синнән сорыйм әле, добрый татарча ничек була? Юмарт. Юмарт ул Щедрый. Щедрый була. Бер дә сорамадым. Бу добрый сүзен без узак кына тәрҗемә итәлмәдек. Добрый ул михрибанлы да булырга мөмкиндер инде ул. Ярый башыңны әйләндермим дигәндә, менә Рөстәмнәр алар беренчедән тыйнаклар. Рөстәмнәр алар үз эшләрен төбенә, озагына кадәр җиткерә торган кешеләр. Мин бу үзем күреп белгән кешеләрдән инде, менә үзем белгән кешеләрдән шундый бер нәтиҗә ясадым да, әйтәм, монысы булырга тиеш, менә шундый әйтәм, Рөстәм. Тегесе ягымлы булса, монысы михрибанлы. Айдарлар димәк ягымлы. Ягымлы алар, ничектер, менә белмим, ягымлы кешеләр алар, Айдарлар. Әлбәттә, икесен дә мин аны тигез күрәм инде. Икесенә дә Айдар дип кушып булмый, икесенә Рөстәм дип кушып булмый. Менә Айдар турында да мәсьәләләрен әйтеп киттең, Айдар Кәлимов белән. Эстрадада ниндидер яраткан җырчың, кемнеңдер концертына син зур ихтирам белән йөрисеңме? Кемдер концертын бәлки калдырмый йөрисеңдер. Мин менә яраткан җырчым уна дип әйтәлмим, алай гына булмый. Мин һәр җырчыны, һәр артистны үзләрен таныткан, айрылмалы буларак үзләренә генә хас булган талантлар өчен яратам. Шуңа күрә җыр дигәндә җырга да йөрим, җырчыларга да йөрим, юмористларга да барам. Спектакльләр карыйм. Бу арада еш кына Камал театрына йөрим, шуңа шатланып туя алмыйм. Бу нык зур илһам бирә торган урын икәнен аңлый башладым. Алдага шөкер. Менә кемнәрнең концертына бардым. Берсеннән дә алай теге күңелем кайтып киткәнем булмады. Һәр кешенең, һәр артистның күрәм үз тамашачылары бар. Һәр берсенең үзенә генә хас булган талантлары бар. Һәм шуңа сокланып кайтам. Һәм инде соңгы сорау, менә үзең чит илдә күп йөрисең, мәдәни чараларда катнашасың. Чит илдә яшәгән татарлар күпчелек нинди җырларга сусап сине көтеп тора? Монда хәтта логика буенча да аңлап була. Читтә яшәгән татарлар нинди көйләрне сагына. Әлбәттә, алар халык көйләрен ярата. Сагыну хисе белән. Мин беренче тапкыр чит илгә баргач, Финляндиягә барган идем. Мин анда килдем, әлбәттә, ул вакытта бигрәк тә халык җырлары, классик әсәрләр, ретро җырлар гына башкара идем. Ул вакытта үземә шәхсән иҗатлыган җырлар да юк дәрәҗәсендә иде. Мин шушы җырларны гына җырладым һәм шушыларны гына сорадылар да. Сораган җырлары я халык җыры, я ретро җыр, я классик әсәр. Бер дә ниндидер яңа җыр сорап интектермәделәр дип әйтәм инде. Һәм кайткач Илһам абый белән филармониядә күрештек микән? Шунда сорадым инде Илһам абыйдан. Мин дә теге бәлки ул сорауны бирү дә ул кадәр мөһим булмагандыр, Илһам абый белән аралашу миңа кызык иде. Һәм сорадым инде, әйтәм, Илһам абый нишләп, әйтәм, чит илдә яшәгән татарлар шул тиклем, әйтәм, татар халык җырларын сорап җырлаталар. Менә теге элекке ретро җырлар, ниләр сагыналар дип кенә куйды. Шушы Илһам абый бит инде ул әйтсә, ул уйламыйча әйтми, аның теге
юк бар сүз юк аңарда. Сагыну хисе. Чыннан да шит илгә чыккач, ниндидер әлеге җырны искә алып түгел, ә менә нәкъ элек Рөстәм Яхиннар, Сара апа Садыковлар, Мансур Музафаровлар иҗаткан җырларны күбрәк кадерли башлыйсың. Чыннан, менә берәр Америкаларга, Европаларга менә без чыгып китәбез. Киләчәктә дә планда бар инде. Менә шунда, менә шушы җырлар менә ул хисне аңлатырга ул. Менә син еракта, ничә меңнәр километрлар туган илеңнән читтә, һәм еракта ниндидер менә шушы Татарстанда, Башкортстанда менә шушы җырлар яңгырый кебек тора. Шушы җырлар шакыра кебек. Яңадан теге әйдә кайт илеңә дигән кебек. Әлеге җырлар түгел, менә шул җырлар шакырып тора. Аны аңлату авыр, ләкин ул шул тиклем туган илгә мәхәббәт уята, ул шул тиклем безнең җыр сәнгатенә, безнең шушы милли хәзинәбезгә мәхәббәт уята. Яңадан гашыйк булып кайтасың шушы җырларга. Һәм андагы яшәгән татарларны мин хәләтен аңлыйм. Ни өчен шушы җырларга аларның игътибары көчлерәк, менә шушы сагыну хисе уятадыр дип уйлыйм. Филүз, җавапларың өчен сиңа зур рәхмәт. Синең белән миңа калса әңгәмә бик тә җанлы булды һәм башкача булуы мөмкин дә түгел иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Зоя, бик зур рәхмәт чакырганың өчен. Хөрмәтле тамашачылар, җәмәгать, милләттәшләр, һәммәгезне якынлашып килгән яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Сезгә яңа елда әлбәттә иң теләкләрең, иң изгеләре, сезне һәрвакытта якыннарыгыз, туганнарыгыз шатлыклы, куанычлы хәбәрләр белән генә сөендереп торсалар иде. Сезнең кадерегезне белеп, үзегез якыннарыгызның кадерен белеп, бәхетле озын гомер кичерергә язсын һәм яңа елда тагы да яңа казанышлар, яңа уңышлар, яңа үрләр яуларга сезгә һәрберегезгә насыйп булсын. Мин сезгә бәхет телим.